Яңа уку йылында республиканың югары уку йорттары IT юнәлешен киңәйтә. Башкортостандың төп вузларының бере Өфе фән һәм технологиялар университеты был йәһәттән нинди яңалыктар белән каршы ала уку йылын? Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Өфе фән һәм технологиялар университетының кабул итү комиссиясының яуаплы секретаре Ринат Төлкебаев һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ринат Закирович, шулай итеп, эшегезгә йомгак яһар мәл йетте. Быел икенче тапкыр һез ошо яңа статуста уку йылын каршы алаһыгыз. Нинди үзгәрештәр менән? Ысынлап та быел кабул итү кампанияһы бик интенсив барды, халык күмәк килде. Былтыргы менән сагыштырганда быел 25 меңдән ашыу кеше килде безгә гариза бирергә һәм 70 меңдән ашыу гариза алдык. Әгәр дә былтыргы менән сагыштырганда, былтыр дөйм алганда 21 мең ярым кеше килгәйне һәм 62 меңдән ашыу гына гариза булгайны. Был инде безнең университетта Башкортстан картаһында күренә дигәндә аңлата. Былтыр әгәр дә бит үтә белеп бетмәһәләр, быел беләләр, килделәр. Конкурста бик зур булды. Кайһы вакытта көрәштә булып китте кайһы бер бюджет урыннарына. Ничә урын? Дөйм алганда бюджет урыннарга 27 кеше бер урынга бюджет урыннарына, дөйм алганда югары уку буенча 12 кеше бер урынга туры килде. Гаризалар менән бу инде конкурстарның зур икәнен аңлата һәм безнең университетка күп укырга килүчеләр күп булдылар. Бұл күп килүчеләр улар тик республиканала гынамы, әллә Өфе университеты картала башка регионнарга, башка илдәргә лә күренәме? Быел менә бик һизелде. Россия Федерациясының икенче төбәкләреннән дә күп килделәр. Был күбеһенчә безнең яктан сыккан кешеләрнең балалары кире кайталар һәм шул ук вакытта сит яктарда эшләп йөргәннәр. Ситтән торып та укырга инделәр. Бында инде безнең күрше төбәктәр, Татарстан, Пермь, Свердловск өлкәһе, Силәбе, Оренбургдан килделәр һәм шулай ук Ханты-Мансийск, Ямало-Ненецк автономия округларыннан бик күп гаризалар тапшырдылар. Дөйм алганда һәрбер Россия Федерациясының һәрбер төбәгеннән гаризалар булды дип әйтергә мөмкин. Һәм шул ук вакытта сит илдән дә абитуриентлар киләләр, улар инде бездә беләләр. Был элек Башкорт дәүләт университеты һәм Өфе авиация техник университетына укыгандар, улар да белгәндәр, ишеткәндәр, безнең һәр фән университетына яңадан килеп, шул документларын тапшырып, сит ил укучылары бик күп килделәр. Менә ошо ике университеттан бергә кушылып, яңа университет Өфе фән һәм технологиялар университеты булдырылуы, ул ничектер һезнең бюджет урыннары арттырылуына яки тагыла статусыгы артуына ул килтердеме? Был статус артуы күргәтә, чөнки без былтыр әгәр беренче ел булһак, без күп рейтингтарда күренмәгән идек, һәм менә быел килеп без күп рейтингтарга үтеп индек. Был Россия рейтингтарга түгел. Икенче елна ук. Менә икенче елга ук шул ук менә халыкара рейтингтарда без күренеп калдык һәм ошол күрһәткечләребез буенча югары күтәрелеп киләбез һәм элеккенге университетның рейтингтарын кире кайтарып, үзебезне күрһәтәбез. Был инде күренәбез, беленәбез, киләләр, беләләр. Ринат Закирович, максатлы укуга кабул итү буенча кагыйдәләр үзгәргән, ниндидер аңлашмаусанлыклар булмадымы? Быел ысынлап та максатлы юнәлтмәләр буенча үзгәрештәр булды. Был инде хөкүмәт карары буенча индерелгән 555 санлы апрель айында саккайны. Был бик зур мөмкинлекләр булды. Абитуриентлар өчен, чөнки барыһы ла Работа в России порталында билдәләнеп үтте. Кемдер вакытында аңлап калдылар, кемдер шул мөмкинлекләрдән файдаландылар. Максатлы юнәлтмә буенча укырга инү быел еңелрәк булды. Еңелрәк булды. Еңелрәк булды. Ләкин күбеһе аны аңламай калдылар. Чөнки бар юнәлештәрдә асык ине, ниндәй оешмадан киләләр, ниндәй оешмадан килешү төзүләрен барыһы ла асык булды һәм кемдер үзләре хайлай алдылар, ниндәй төбәккә эшкә барырга, ничегрәк укырга инергә барыһы ла асык булгач, ләкин күбеһе өлгермәй калдылар был нигә һәм киләһе елларга әгәр дә шул ук кагыйдә торып калһа, монда инде аны ул мөмкинлек кулланучылар күбрәк булыр дип ышанга килә. Ысынлап та шулай булган, хәзер инде ул мөгаенда үзгәрешләр калыр, бу кагыйдә шулай бит инде ел дәвамында әзерләнә башларга мөмкин. Инде буна мәгълүматлар буенча абитуриентлар күбеһе IT юнәлешен хайлай. Бу инде бердәм дәүләт имтиханын бирүләренә карап та фикер йөртергә була. Ошо ихтыяҗга университет җавап бирәме? Ниндидер яңа юнәлештә бәлки булдырылалар.
Ысынлап та безнең университетта IT юнәлеше буенча бюджет урыннары бик күп ине. Был безнең институт информатика, математика, робототехникала 200дән ашу бакалавриатка һәм специалитетка 200дән ашу бюджет урыннары булды. Монда конкурс бик зур, үтеп инү балдары бик югары булды. Һәм был урыннарга инде безнең Башкортстанга түгел, күрше төбәктән дә абитуриентлар күп килделәр, балдары бик югары һәм улар үзләрен киләчәктә был инде хәзерге замана белән дә бәйлеләр, күп IT юнәлешләр буенча үзләрен программист, сисадмин һәм шулай ук IT технология буенча үзләрен күрәләр, киләләр, укырга инәләр. Бәлки иң югары конкурста ошо юнәлештәр буенча булгандыр. Урта балл буенча IT юнәлешләр буенча балдар бик югары булды дөйм алганда. Ләкин кайһы бер айрым юнәлешләрдә лә конкурсы бар. Был инде гуманитар кала, шул ук техник юнәлешләр буенча ла айрым юнәлешләрдә конкурслар бик зур. Дөйм алганда IT-га бик күп теләп киләләр. Монда инде күрше төбәкләрдән дә әйтеп үттем һәм шул ук вакытта чит ил студентлары ла IT юнәлешләрен үзләштергеләре килә. Моны һәз әйттегез, кайбер юнәлешләр буенча шулай ук югары баллар күзәтелде дип. Нинди һөнәрләр әлеге вакытта яшьләр популяр? Бunda һаман да шул ук хукук буенча бик күп киләләр, югары баллар белән киләләр. Һәм шул вакытта чит телләрдә өйрәнү буенча конкурсларда лингвистика һәм көнчыгыш телләрен өйрәнү. Монда инде былтыр да аңа тиклем дә конкурслар бик зур булды һәм төгәл фәннәрдә алганда монда геология, биология, экология юнәлешләре буенча конкурслар зур, киләләр, укыгалары киләләр. Студентлар өчен нинди шартлар булдырылган? Уларда тагы нимә ялеп итә ошо югары белемдән тыш яшәү шартлары? Югары белемдән монда безнең университетта бик зур бердәм дәүләт имтиханы буенча урта баллың әгәр дә хихәндән югары булһа, бездә стипендиялар каралган, күбесен шул кызыксындыра. Әгәр дә хихән балдан күреп булһа, 3000дән 10000гә тиклем өстәмә стипендия алу мөмкин бар һәм шул ук вакытта әгәр дә һез бер олимпиаданың еңүчесе я катнашучысы булып дипломга килһәгез, айына 50,000гә якын өстәмә стипендия бар. Был ел айленә бирелә һәм бер ел эчендә безнең студентларыбыз 600,000гә якын стипендия алулары мөмкинлекләре бар. Был бик кызыксындыра абитуриентларны һәм улар киләләр. Шул ук вакытта безнең Өфе калаһы ла кызыксындыра ситтә торучыларны, чөнки Өфе каласы матур, улар үзләре килеп, күреп, укырга инүләрен теләйләр. Был инде безнең югары уку йортының урнашуына да бәйле, чөнки без Өфенең кап уртаһында урнашканбыз. Безнең ерак түгел Совет Юлаев һәйкәле бар һәм шул вакытта менә кампуста төзелде. Кампус ул безнең корпусларга терәлеп тора. Безнең төп корпустан эргәһендә генә анда яңа лабораториялар урнаштырылган. Студентларны, абитуриентларны ла бик кызыксындыра һәм улар студент булып киткәч тә ошо кампуска йөреп, лабораторияларда шөгыльләнеп, кайһы бер лабораторияларда эшкә урнашу мөмкинлекләре бар. Был инде уларга өстәмә килем дигәнне аңлата һәм шул ук вакытта фән менән дә укырга, өйрәнергә мөмкинлекләр бар. Нинди лабораториялар, нинди юнәлешләр буенча был кампуста лабораторияларда шөгыльләнергә мөмкин? Был безнең кампуста монда инде генетика буенча һәм шул ук вакытта яңа материалларны өйрәнәләр һәм безнең передовая инженерия школабыз бар. Монда инде самолетларга һәм шул ук беспилотникларга яңа двигательләр эшләү, өйрәнү, уларны куллану барыһын да шунда өйрәнергә мөмкин. Кампус әле төзелеп бара һәм эргәһендә яңа биналар төзелеп килә. Был инде килә елларга булачак. Әлегә бер шул зур кампуста безнең лабораториялар бар, килеп күрергә лә мөмкин, карап сыгырга ла мөмкин һәм уку вакытында ошо кампуска йөреп, үзләренең һәләтләрен үстереп, киләчәктә югары белемле специалист булырга мөмкин. Әлеге вакытта бuna бакалавриатка кабул итү тамамланды һәм улар укый башланылар. Бунан тыш тагыла система буенча магистратура бар. Бездә урта профессиональ белемне башлап аспирантурага тиклем кабул итү кампанияһы барды. Әлеге вакытта бакалавриат специалитетка кабул итү кампания тамамланды инде. Без һәм әлеге менә сентябрь айында без магистратуранан ситтә торып түләүлегә алабыз әле. Һәм шул вакытта ноябрьгә тиклем үзебезнең колледжларыбызга, был инде урта профессиональ белем бирүгә кабул итү кампанияһы бара. Әгәр дә вакат урындар булһа, килеп документларын тапшырып укырга инә алалар әле.
Гомумән магистратурага ул конкурс нисегрәк үтә? Тап ошо Өфө университеты вузын тамамлагандарда гына алаһыгызмы, әллә башка вузлардан да алаһыгызмы? Магистратура был зур мөмкинчелекләр бирә, чөнки безнең генә студентларыбыз түгел, сит югары уку йортларын һәм сит илдә, сит төбәктәрдә тамамлаган абитуриентлар киләләр, укырга инәләр. Шул вакытта бездә укуны тамамлаган студентларыбыз икенче югары уку йортларына ла документларын тапшырып укырга инәләр. Был инде миграция булырга тиеш, чөнки безнең генә студентларда укырга алырга тиеш түгел, безгә ситтән килергә тиештәр һәм шул вакытта без аларны үдән һанайдар, конкурста үтәләр һәм укырга инәләр. Был бердәм система булдыруның хөкүмәте. Был инде халыкара рейтингтарга инеүнең бер максаты, чөнки бездә үзебездән генә түгел, сит төбәкләрдән дә, сит илдән дә укырга тиештәр һәм шул вакытта абитуриент икенче югары уку йортыннан килгәндәр, улар үзләренең культураларын килтереп, бездә күрһәтеп, һәм шул вакытта бездә тамамлаган студентларыбыз икенче югары уку йортына барып, анда үзләрен бик һәләтле студентлар итеп күрһәтәләр. Гомумән сит илдән килгән студентларга буна нимә әһәмиятле? Ни өчен булар Өфө университетын хайлайлар? Беренчедән безнең Өфө университеты бик уңайлы урынлашкан, был инде Азияман Европаның кап уртаһында, Урал таулары буенча, бездә 4 мизгелдә бик нык билдәле үтә, был яйын, көзен, кышын һәрбере билдәле күренеп тора һәм студентларда, абитуриентларда бик кызыксындыра сит илдәгеләрдә. Шул ук вакытта бездә мөселман иле буларак, монда күбенчә Урта Азиядан да киләләр, чөнки тыныс, менә үзем дә декан булган вакытта ла студентлар мәхәлләшкәнем бар. Сит ил студентлары бездә үзләрен бик иркен тоталар, тыныс тойдылар һәм әгәр дә шул ук Мәскәү белән чагыштырганда, әгәр дә улар Мәскәүгә барһалар, уларда азым һайын паспорттан тикшерәләр, ә безнең Башкортстанда анда нидер юк. Тыныс, улар үзләрен иркен тоялар һәм үзләре укуман укыйлар һәм шул ук вакытта студентларыбыз укудан һуң үзләренә эш табып, эшләп йөриләр, үзләрен карайлар. Һәм сифатлы югары белем артыннан киләләр Башкортстанга. Һәм сифатлы белем артыннан киләләр, чөнки менә үзем әйтеп үттем, безнең студентларыбыз сит илгә үзләренә кайталар, берничә елдан үзләренең фотолар без шунда эшкә урнаштык, шундай зур кеше булдык дип үзләренә әйтәләр. Һәм был инде безне бик куандыра, чөнки был күрһәткеч үзенә күрә, һәм шул вакытта улар үзләренең якташларын безгә укырга җибәреп торалар. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез артабандашыгызда. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының кабул итү комиссия яуаплы секретаре Ринат Төлкебаев белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.